Добрый вечер, друзья! Приветствуем вас на концерте великих казахских и татарских композиторов, подаривших нам прекрасные произведения, которые смогли объединить наши народы и наши души. Многих уже нет с нами, но их творения живут в наших сердцах, напоминая о том, что вечны дружба, память и музыка. Нажиб Жиганов, Фуат Мансуров, Фарид Яруллин, Латиф Хамиди, Рустам Яхин, Салих Сайдашев. О каждом из них можно говорить часами, но сегодня мы будем слушать их музыку и наслаждаться игрой и пением наших прославленных мастеров. Хайрлы кеш дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бүген бу сәхнәдән сез татар һәм казак музыкасына зур өлеш керткән данлыклы композиторларыбызның көйләрен, җырларын ишетерсез. Аларның күбесе инде бу дөньядан киткән шәхесләр. Нәҗип Җиһанов, Фуат Мансуров, Фарид Яруллин, Латиф Хамиди, Рөстәм Яхин, Салих Сайдашев. Шуңа да карамастан, алар әле дә безнең күңелебездә, йөрәгебездә. Җырлары, моңнары һаман да безнең күңелебездә. Җыр, көй ул мәңгелек. Шулай бит, дуслар. Кичә безне зур сәламләр белән башлыйсы килә. Шуның өчен сәхнә түренә дәрәҗәле кунагыбызны, Татарстан Республикасының премьер-министрының урынбасарын, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шурасы рәисе Шайхразиев Васил Габдулгаяз улын һәм Алматы каласының хакимының урынбасары Арман Кырыкбаев мырзаларын чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәгә, дуслар. А сейчас для приветствия нашего международного мероприятия приглашаю на сцену дорогих гостей заместителя акима города Алматы Армана Кырыкбаева и заместителя премьер-министра Республики Татарстан, председателя Национального совета Милли Шура Василия Шайхразиева. Добро пожаловать, вам слово. Құрметті достар, қадірлі Василий Шайхразиев мырза, Алматы қаласына қош келдіңіз. Баршаңызды біз мына қала әкімдігінің атынан бүгінгі шын мәнінде жаңа қонағымыз айтып кетті ғой. Ол қазақ музыкасында өзінің үлкен орны бар. Жамбыл филармонияда бүгін өткізіліп отқан концертпен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл түбі бір түркіден тараған, туысқан, тілі жақын, діні бір, ділі бір екі елдің достығының үлкен бір көрінісі. Білесіздер, біздің Қазақстанда жалпы этносаралық қатынасқа өте үлкен мән беріледі. Бұл шынында да еліміздегі тыныштық, елбасы саясатының ең басты принципінің бірі. Осы тыныштықтың арқасында, достықтың, түсіністіктің арқасында еліміз осылай қарыштап даму үстінде. Сондықтан біз татар достарымызға қош келдіңіздер дейміз. Шынында да татар этносының Қазақстан халқының ішінде алар орны бөлек. Татар халқының небір атақты ұлдары мен қыздары біздің еліміздің өркендеуіне, Қазақстан музыкасының өркендеуіне үлкен үлес қосқан. Оның біразын жаңа атап өтті. Латиф Хамиди, болмаса ағайынды Абдуллиндердің өзінің есімі неге тұрады. Сондықтан екі елдің арасындағы достық жасасын. Біз ойлаймыз, осындай ортақ мәдени шаралар бұдан әрі қарай да көп болады деп ойлаймыз. Құтты болсын бәрі. Хайырлы кеш, хөрмәтле милләттәшләр. Сезгә барыгызга да Казаннан, Татарстаннан, бүтән татарлардан кайнар сәлам. Беләсезме, без татарлар дөнья буенча сибелеп яшибез. Безнең халык 8 миллионлап дип әйтәбез инде. Ләкин без кайда гына яшәмәсәк тә, без һәр вакытта да дус, тату, моңлы, җырлы, эшчән халык булдык. Һәм Алла бирсә, шулай булып калырбыз да. Шул вакытта безнең һәрберебез өчен безнең Татарстаныбыз, Казаныбыз ул баш кала, ул безнең туган яклар һәм кайчанда булса да кайтып күрешәсе килә, исәнләшәсе килә. Һәм һәр вакытта да андан килгән яңаларны без, яңалыкларны көтеп алабыз. Һәм үзебезнең күңелләр һәм йөрәкләр аша үткәреп, кайр вакытта шатланабыз, кайр вакытта кайгырабыз да.
Шул вакытта безнең инде иң зур бурычларның берсе бүтән дөнья конгрессы буенча эшләүдә, ул бүтән дөньяда яшәүче татарларны берләштерү, аларга рәхмәтле булу, аларга ярдәм кулы сузу һәм бер-беребезгә килгәнчә ярдәм итү. Менә бу бүгенге концерт инде безнең уртак эш. Без үзебезнең казах якташларыбызны, үзебезнең кан якыннарыбызга әйтәбез инде һәр вакытта да без бер халык, без бер динле һәм һәр вакытта да бергә булып яшәдек. Алла бирсә яшәрбез дә дип. Шуңа күрә безнең президентларыбыз, бик дуслар, беренче президентыбыз Минтимер Шәрипов, бүген Рустам Нургалиевич шундый зур игътибар белән бергә карыйбыз, алга барабыз, бергә күп кенә әйберләрне оештырабыз. Шуңа күрә алда да шулай барсын. Һәм бүген кичтә, хөрмәтле дуслар, Акимга бик зур рәхмәтләрне белдерәбез. Үзебезнең оештыручыларга бик зур рәхмәтне белдерәбез. Оркестрга һәм мондагы сәхнәгә чыгып җырлаучыларга рәхмәтле булып, мин һәрберебезгә дә хәерле кич телим. Бездә һәр вакытта да исәнлек булсын, дөньялар тыныч булсын. Гаиләләрдә һәр вакытта да бер-беребезне аңлау, мәхәббәт булсын. Балалар тусыннар, biz бәхетле булыйк, чөнки татар халкы ул һәр вакытта да бәхетле халык, лаеклы халык. Бәхет сезгә һәрберегезгә дә. Рәхмәт. Сәхнәдә кич буена Казахстан Республикасының Дәүләт Академия симфоник оркестры хуҗа була. Бүген аның җитәкчесе Рәсәй һәм Казахстан дирижеры Нуржан Байбусинов. Ул озакламый чыгар. Нуржан Курмангазы исемендәге Казахстан Милли консерваториясын һәм Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган. Ул 2006 елдан бирле Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында йомыш эшли. Германия, Төркия, Санкт-Петербургның Марин театрлары белән хезмәттәшлек итә. Инде бар дөньяны гизеп, бүген Нуржан туган җире сәхнәсендә. А сейчас пришло время ее величеству музыки. На сцене филармонии прославленный Государственный академический симфонический оркестр Республики Казахстан, которым сегодня будет руководить дирижер России и Казахстана Нуржан Байбусинов. Вот уже 12 лет Нуржан работает в Татарском государственном академическом театре оперы и балета имени Мусы Джалиля в городе Казани. Сотрудничает с филармоническим оркестром Германии, турецким театральным оркестром города Мерсина, а также режиссерами Мариинского театра Санкт-Петербурга. И гастролирует по миру. Добро пожаловать, маэстро! Приветствуем! Там, где кончается слово, начинается музыка. То, что невозможно передать словами, договаривает музыка. И сейчас мы это поймем и окажемся на несколько минут в атмосфере татарского национального праздника Сабантуй. Назип Жиганов, Фуат Мансуров, увертюра второй симфонии Сабантуй.
Киләсе музыкаль бүлем Фәрит Яруллинга багышлана. Аның иҗади гомере бик кыска, нибары 7 жыл. Ул 30 яшендә Бөек Ватан сугышында вафат була. Шул кыска вакыт эчендә ул безнең өчен 20 җыр, 3 романс, виолончель һәм симфония өчен күп кенә әсәрләр калдыра. Әмма ләкин аны данлыклы иткән әсәре Татар балетында Шүрәле спектакле. Сезнең игътибарыгызга оркестр башкаруында шул спектакльдән берничә көй. Фарид Яруллин, несколько композиций из балета Шүрәле. Танец огненной ведьмы. Дирижер Нуржан Байбусинов. Вторая композиция «Танец свата и свахи». Еще одна композиция из балета Шүрәле. Бәйрәм. Праздник.
оркестр башкаруында тагында бер күренекле якташыбыз Ринат Салаватовның әсәрен ишетегез. Бер-ике сүз аның турында әйтеп китәсе килә. Белгәнегезчә, Ринат Шымкент шәһәрендә туып үскән. 69 елдан башлап Россиядә белем алган, аннан Алматада, Казанда һәм башка чит илләрдә озак кына йомыш эшләгән. Инде хәзер соңгы 15 ел эчендә Ринат Муса Җәлил исемендәге Татар опера һәм балет театрының баш дирижеры, Татарстанның һәм Казакъстанның халык артисты. Хәзер яңадан Шүрәлегә күчик. Оркестр башкаруында туй биюе, свадебный танец.
Тағын да бір үзік Шүрәлі балетіннан. Аушылар биюі. Танец джигитов. Музыка обладает удивительным и неповторимым свойством воспитания души человека. Она помогает глубже понимать, любить, ценить прекрасное, позволяет быть чутким и слышать то, что другим недоступно. Жить в ней и с ней нам помогают сочинители музыки и их исполнители. На сцене народная артистка Казахстана, лауреат государственной премии, ныне солистка Астана опера Майра Мухаммедқызы. Встречаем! Ария «Алтын чәч» из одноименной оперы Назиба Жиганова, либретто Мусы Джалиля. Sizge
Татарстанның атказанган артисты Муса Жәлел исемендәге премия лауреаты Филүс Кагиров дәвам итә. Татарстанның алтын тавышы диләр аны. Әйдәгез бергәләп тыңлап карыйк. Филүс үзенең чыгышын күренекле татар композиторы Рөстәм Яхинның «Китмә сандуга» җыры белән башлый. Sandugaş, sandugaş, gitme gitme sandugaş, kanatlarını kaldırıp, tuğan şiirini kaldırıp, biz de tuğup üstünesin, şık suların içtinsin. Sandugaş, sandugaş, sen gidersin min bağlam, duzlarma, jırlar için, jırını ödüp sandugaş, sandugaş, gitme gitme sandugaş, ırkma sin kışlardan, kal sin başka kuşlardan, saklarımın salkın jilden, gitmesin tuğan ilden. Sandugaş, sandugaş, sen gidersin min bağlam, duzlarma, jırlar için, jırını ödüp Sandugaş, sandugaş, sen gidersin min bağlam, duzlarma, jırlar için, jırını
Латиф Хамиди, казахский вальс. На сцене чарующий голос, наша гордость Майра Мухаммедқызы. Унуталмим невозможно забыть. Так называется душевная песня композитора Рустама Яхина. Исполняет золотой голос Татарстана Филюс Кагиров. Встречаем. Gözlerimni tutturup qarab qalam, seni yıraktan ötüp gitgende. Untalmayım bağrım, untalmayım, Көңілім düşmesinden bötenge. Untalmayım bağrım, untalmayım, Көңілім düşmesinden bötenge. Sizning yoqdan iskan jillar bilan kelir simon meva bir xabar. Birga bo'lgan shodlik minutlari deb sog'inam ekan bu qadar.
Yılından mumlu kışlar sayrı Göv akşalar yaşar dirmekte Sinedem inem sügad jaram bular Saklanırsın мәңгі yürekte Seni de benim suygan şaram bular Saklanırsın мәңгі Латиф Хамиди, Ахмед Жубанов, ария «Ажар» из оперы «Абай». Поет Майра Мухаммедқызы. Встречаем Майру.
Премьера песни «Я отпускаю тебя». Слова и музыка Рината Абдулхаликова. Партитура Ильи Башкакова. Поет Майра Мухаммедкызы. Сәхнәгә яңадан Филүс Кагировны чакырабыз. Ул хәзер татар музыкасының әтисе Салих Сайдашевның наемщик музыкаль драмасыннан Батыржан ариясын башкара.
Білесің мекен шуны, айны бұлытлар қапласа, табарсың мекен юлыны. Сен де шулай сағына қалсаң, қарама жиләріне, жыр болып келіп кірерсің, наз толы жүрегіме. Мен сені шундай сағындым, көзләрім шуңа мұңлы, ақ бураннар урап алса, табарсың мекен юлыны. Сен де шулай сағына қалсаң, қарама жиләріне, жыр болып келіп кірерсің, наз толы жүрегіме. Жыр болып келіп кірерсің, наз толы жүрегіме. А сейчас звучит наш народный гимн. И давайте мы споем его вместе. И туған тіл, и матур тіл, әнкәм әткәмнең тілі. Дүнияда көп нәрсә білдім, сен туған тіл арқылы деген Тоқай. Әйдәгіз біргеләп бұл жырны башлап жырлаушыларға Майра белән Филүскә ярик.
Огромное всем спасибо. Огромное спасибо нашим композиторам, которые оставили нам такое великолепное, огромное наследство. А сейчас цветы от имени Акимата Алматы, правительства Республики Татарстан, Национального совета Милли Шура Всемирного конгресса татар.